Сәлем, дуслар! Сіз Майдан телеканалында лайклы хит тапшыруын карыйсыз. Матур җырлар, сыйфатлы клиплар һәм популяр җырчылар турында яңалыклар бар тик безнең хит-парадта. Бүген тапшыруны мин, Алсу Абульханова алып барам. Башлыйбыз. Көтеп алган җәйнең 2нче аен башлап җибәрдек. Димәк, бүген хит-парадка яңа катнашучылар кушыла дигән сүз. Араларында сезгә яхшы таныш башкаручылар да, яңа исемнәр дә бар. Тапшыру дәвамында һәрберсе белән танышырбыз. Бүген башкаручылар белән бик тә кызыклы тема сәяхәтләр турында сөйләшергә тәкъдим итәм. Җәй айлары күпләр өчен сәяхәт итү вакыты. Кайсы җырчының 18 илдә булганы бар? Чит илдә түгел, үзебездә сәяхәт итәргә яратучылар кемнәр ул? Ничек дөрес ял итәргә? Хәзер барысын да белербез. Аңа кадәр сезнең өчен бер мәгълүмат. Хит-парадтагы җырчыларның язмышын сез хәл итәсез, дуслар. Үзегезгә ошаган хитлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен Майдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә керергә кирәк. Башкаручылар сезнең тавышларны көтә. Хит-парадыбызны Лилия Гыймаддинова ачып җибәрә. Сәяхәтләр Лилияның яраткан темасы булып чыкты. Ул еш һәм күп сәяхәт итә. Барлыгы 14 илдә булганым бар. Америка, Таиланд, Испания, Араб әмирлекләре, Доминикана, Швейцария, Мальдив утраулары. Шулай санап китте башкаручы. Соңгы тапкыр Лилия гаиләсе белән март аенда гына Балида булган. Андагы табигатькә сокланып, рәхәтләнеп ял итеп кайтканнар. Һәр кешегә күбрәк сәяхәт итәргә насыйп булсын. Дөньяда матур урыннар шул кадәр күп. Аларны алга табада күрергә язсын дип уртаклашты Лилия. Июль аенда Лилия Гыймаддинова лайыклы хитта "Гомерем буе сине көтәрмен" җыры белән катнашачак. Карыйбыз. Синнән башка авыр миңа авыр. Күрмим хәтта тормыш төсләрен. Чәчәк аткан шымырт сиреннәренең. Синсез никтер сизмим исләрен. Кире кайтмассың гына сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет итәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Гомрем буе сине көтәрмен. Күзләреңә бер карасам иде, килә күрәсем. Уйларымнан төшләремнән югал. Күренмәгәч нигә кирәксин? Кире кайтмассың да сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет итәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Гомрем буе сине көтәрмен. Сине табармын соң. Көн
Günler, aylar, yılları kütərmən Sabırlıqlı sırab Xudayımdan Barlıq sınavlarga düzərmən Geri qaytmasını sizin də Qaytırsın deyib ümid edərmən Qoylarda sin canım, qoydasın sin Ömrüm boyu seni kütərmən Geri qaytmasını sizin də Qaytırsın deyib ümid edərmən Qoylarda sin canım, qoydasın sin Ömrüm boyu seni kütərmən Ömrüm boyu seni kütərmən Лайыклы хитка Чаллыда яшәп иҗат итүче Илзирә кушыла. Ул сәяхәтләрдә еш була. Төркия, Вьетнам, Таиланд, Дубай кебек илләрдә булганы бар аның. Соңгы тапкыр Россиядә, Сочи якларында ял иткән. Шулай да башкаручының иң яраткан урыны Татарстан. Чит илләрдә күпме генә йөрсәк тә, туган җирдән дә рәхәт урын юк. Туган авылым Тукай районы Биклән авылы яшәгән калам яр Чаллымнан айрылырга язмасын дип уртаклашты Илзирә. Безнең хит-парадта ул Син кирәк җыры белән катнаша. Игътибар экранга. Һәрберебезнең бу дөньяда бәхет табасы килә. Бәхет кенә түгел, әле бит яратыласы килә. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Кайчан очратырмын сине, бер Аллаһ үзе белә. Бәлки чыннан да зур сөю, тик көтмәгәндә килә. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Алдагысыны белми бер кем, кайчан ничек буласың. Минем теләк бүгеннән башлап, гел бәхетле буласың. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Чираттагы башкаручыбыз Валерий Назаров.
Июль айында ул хит-парадка үзенең яңа «Тик синнән айырмасын» җыры белән килеп кушыла. Валерий машина белән сәяхәт итәргә яратучылар рәтеннән булып чыкты. Гаиләсе белән машинага утырып, Татарстан, Самара, Волгоградка барганнар бар. Һәм әлбәттә инде Башкортстанның матур урыннарына. Чит илләр яхшы инде ул, әмма үзебездәге матурлык та искиткеч бит. Күрә белергә генә кирәк дип сөйләде Валерий. Артист тормышы гел юлда уза. Валерий фикеренчә, сәхнә кешеләрен шуңа да гел сәяхәттә дисәң дә була. Гастрольләр вакытында күп яңа урыннарны күрергә туры килә. Бу дөньяда син булмасаң, кемне яратыр идем? Шатлык кайгы сагышымны ничек таратыр идем? Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Бу дөньяда син булмасаң, сөю булыр идеме? Сандугачлар тик томалдан сайрап торыр идеме? Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Бу дөньяда син булмасаң, кояш сүрелер иде. Мөхәббәтемне таба алмай, җаным өзелер иде. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Язмыш җилле мөхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Утка салсын, суга салсын, тик синнән айырмасын. Артист профессиясы һәм сәяхәтләр бер-берсенә нык бәйләнгән. Безгә чыннан да юлда күп йөрергә туры килә. Эшлибез дә, дөньяда күрәбез. Шәхсән минем үземә 25 еллык иҗат юлымда 18 илдә булырга туры килде. Австралия, Канада, Париж, Вена, Германия, Болгария, Израильдә, Сабан туе һәм башка бәйрәмнәрдә җырладым. Ул илләрдә иң рәхәте милләттәшләребез белән күрешү һәм аралашу булды. Ял итүгә килгәндә, гаиләбез белән Вьетнам, Гарәп әмирлекләре, Испания һәм башка җылы якларда булганыбыз бар. Күптән түгел Санкт-Петербургтан кайттым. Аңа кадәр Азербайҗан, Дагыстанда булдым. Аллага шөкер, дөнья күрергә мөмкинлекләр бар. Аларны кулланырга гына кирәк.
Дуслар, июль айында лайыклы хитта мин сезгә үземнең яңа җырымны һәм клибымны тәкъдим итәм. Деп ты мой татарин барин. Тыңлыйбыз. Кердең хыялыма, тиңләдем ярыма, ничекләр синсез яшәргә. Биектән күзлисең, йолдызлар чүплисең, вакыттыр җиргә төшәргә. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа. Табын, ош пычмаклы кайнар чайын. Килші янарыма, күмәм назларыма, тап син кавышуның жайын. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган жаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыма? Татарский парень, сөю тулган жаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыма? Айгөл Закирҗанова ял итү өчен чит-илләрне түгел, үзебезнең җирләрне сайлый. Тозлы күл, барда аяклары бик ошый икән аңа. Россиянең күпчелек зур шәһәрләрендә булганы бар. Илебез шул кадәр киң. Дөньядагы иң зур дәүләттә яшибез. Барып күрү өчен искиткеч урыннар җитәрлек. Аларда булырга язсын дип уртаклашты Айгөл Закирҗанова. Июль айында башкаручы безнең хит-парадта яшьлек хатирәсе дигән җыры белән катнаша. Әлеге мәгънәле, матур җырны бергәләп тыңлыйк. Айлы кишләре самим, хисләре барысы калган. Кабатланмый кире кайтмый юл югалган. Чәчәк сыман матур булган яшьлек гомере. Сагынырлык юксынырлык хатирәләрне. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә, табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә, табып үткән изләрем. Ошар хыял булган көчле теләк, моңлы булган җырлы булган минем йөрәк. Уйлары булган, юллары булган, сайланылган. Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә, табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем,
izlerim Yaşlığımdan deştim Köngülümden söyleştim Kaytar idim bir mizgilge Tabı gütken izlerim Kaytar idim bir mizgilge Tabı gütken izlerim Сәяхәтләрдән без һәр вакыт үзгәреп, башка кеше булып кайтабыз дип әйткән бер акыл иясе. Чыннан да, һәр яңа урын кешегә нидер бирә. Яңа белем булсынмы ул, тәҗрибәме, яңа танышлармы? Сәяхәт сатып алган саен кеше байый гына бара минемчә. Аның дөньяга карашы киңәя. Киләсе катнашучыбыз да бу сүзләр белән килешәдер. Каршы алыгыз. Лайыклы хитта Наилә Әүхәдиева. Яшик яратып дип җырлар ул. Дуслар, мин сезгә үзегезгә шаган җырлар өчен тавыш бирү мөмкинлеге турында искәртәм. Моның өчен Мәйдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Хит-парадтагы җырлар өчен тавыш бирү шунда бара. Яшик без пары булып яшик яратып Яшәсен янып каяндыр син йөрәгем Яшнәп калсын минем сихри теләгем Яшәсен хиссеңне җылыңны таратып Яшик без пары булып яшик яратып Яшәсен хиссеңне җылыңны таратып Яшик без пары булып яшик яратып Язмышлардан узып булмый дип моңланыр безнең чираттагы катнашучыбыз Гүзәл Салаватова. Гүзәл һәм аның тормыш иптәше гадәттә Россия буенча сәяхәт итә.
ял итү өчен алар Сочи, Краснодар якларын сайлый. Сәяхәт итәргә кем генә яратмый икән? Ял иткәндә гадәттә бөтен дөньяны онытырга тырышам. Җаным тәнем белән ялга чумам. Шулай итмәсәң, отпускның файдасы булмый. Уртаклашты Гүзәл. Минемчә, бик дөрес фикер. Каядыр бару гына җитми, дөрес итеп ял итәргә дә кирәк әле. Юкса көтеп алган ял көннәре узачак та китәчәк. Үткәннәргә кире кайтып, яңадан язмышларны башлап булмай. Ас китерә табыш диеп, җан сайлаган һөнәреңне ташлап булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Әрнеп яралган күңелгә битарафлык тагып кына яшәп булмай. Болытларга күрелсәң дә, болытларда яшы күкрәп яшьнәп булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Ягына яшәсәң дә, үз-үзеңнән йөгерсәң дә качып булмай. Күңелләрнең яшрен калын, бер кемгә дә тулысынча ачып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Чираттагы катнашучыбыз Гүлүс Хабибрахманов сәяхәт итәргә ярата. Башкалар кебек, ул да сәяхәтләрне эш белән берләштерә икән. Россиянең күп кенә төбәкләрендә булганы бар. Эш белән бәйле рәвештә бара да, шунда ук ял итеп тә кайта. Әйдәгез, барысын да үзе сөйләсен әле. Сүзне Гүлүскә бирәм. Хәерле көннәр. Менә сәяхәт турында сөйләшү дигәннән. Сәяхәт итәргә без әллә ни яратмасак та чит илләргә чыгарга, әмма ләкин үзебездә, менә шушы Татарстаныбызда, Рәсәйебездә гел сәяхәт итеп торабыз инде. Чөнки шушы эш белән бәйле, мәҗлесләр белән бәйле Россиянең кайсы гына төбәгендә булган бөтен җирендә булганыбыз бар. Шуңа күрә булай сәяхәтне яратабыз. Иң шаганы менә күптән түгел барып кайттык Дагыстанга. Бик шагы. Тагын барасы килә. Шуңа күрә безнең вакыт юк чит илләргә йөрергә. Шуның өчен азгына шуның белән проблема. Әмма ләкин инде сәяхәт итәргә шуннан да яратабыз. Вакыт җитсә.
Төшләремдә балачакка кайттым, агач атыны җигеп бер мәлгә. Дус ишләрем белән җилләр куып йөргән, тирән хатирәләр күңелдә. Кайда икән яланая шәхсуында йөргән юлларым? Кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым? Кайда икән яланая шәхсуында йөргән юлларым? Кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым? Хаман истә әле, уйный идек анда әбәкле. Кыр суганы ашап, көтә идек, безгә рәхәт иде шул хәтле. Кайда икән яланая шәхсуында йөргән юлларым? Кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым? Кайда икән яланая шәхсуында йөргән юлларым? Кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым? Кайда икән яланая шәхсуында йөргән юлларым? Кайда калды минем җанна якын, бергә уйнап үскән дусларым? Хит-парадны Зилә Нигъмәтуллина дәвам итә. Ул сезгә июль аенда «Онытмагыз» дип аталган клибын тәкъдим итә. Диләнең күңеленә таулы урыннар якын. Ял итәргә барганда ул күбрәк шундый җирләрне сайлый икән. Сүз уңаеннан тауларны сез җырчының безне хит-парадтагы клибында да күрә аласыз. Сәяхәтләрне эш белән берләштерергә туры килә. Берәр яңа ил яки шәһәргә барсам, андагы истәлекле урыннарны күрергә тырышам. Мөмкинлек булса, бер-ике көнгә тукталып та кала алам дип уртаклашты Дилә. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңеле тулган чагым, калды
tırısam gider. Sizning жылы qorish, sizning yilmayu ketmasindi ko'z allarim anan. Dağında eylenip qaytırman bir malı yazmışның yollarından. Yaltırap yata күзгі yollar, baralar qaylarga жетіп. Unutmağız dostlar, tuğanlar, uzak qaytmay tırısam gidip. Yaltırap yata күзгі yollar, baralar qaylarga жетіп. Unutmağız dostlar, tuğanlar, uzak qaytmay tırısam gidip. Unutmağız dostlar, tuğanlar, uzak qaytmay tırısam gidip. Алсу һәм Азат Фазлыевлар быел гына берничә илдә һәм шәһәрдә булып кайткан. Бразилия, Стамбул урамнарында йөргән алар. Россиянең Санкт-Петербург, Новосибирск шәһәрләрен ураганнар. Соңгы елларда ешрак сәяхәт итәргә туры килә. Бу бизнес белән бәйле, балаларга да дөньяны күбрәк күрсәтәсе килә дип уртаклашты Фазлыевлар. Безнең хит-парадта алар июль аенда да "Син дә булып, мин дә булып" җыры белән катнаша. Үзенчәлекле клипны бергәләп карыйк. Yüze zengir көкте мамык булат, карап торам аңа анатылып. Илтә җилләр аны кай тарафка, ул да минем кебекме ярата. Булып сыман зәңгәр синең күзләр, хәтеремдә сөям дигән сүзләр. Болытларны икәүбез озаттык, вәгъдә биреп мәңгегә яраттык. Син дә булып, мин дә булып, явыл җиргә яңгыр булып, йөзек зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булып, Мин дә булып, явыл җиргә яңгыр булып, йөзек зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Җилкән булыр безгә җылы җилләр, иркәләп һәм назлап иртән исәр. Без дә күктә шулай агылырбыз, ак болытлар кебек ашыгырбыз. булып сыман синең зәңгәр күзләр, сине генә йөрәк һәр чак эзләр. Күкләргә күтәргән мине булып, яши хыялымда тик син булып. Син дә булып, мин дә булып, явыл җиргә яңгыр булып, йөзек зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булып, Мин дә булып, явыл җиргә яңгыр булып, йөзек зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булып, мин дә булып, явыл җиргә яңгыр булып, йөзек зәңгәр киңлекләрдә
20 ел узгач, сез эшләнми калган эшләрегез өчен үкенәчәксез. Шул исәптән сәяхәт итмәгәнегез өчен дә бик гади, әмма мәгънәле сүзләр. Шулай бит? Дуслар, сәяхәт итегез, дөньяны күрергә ашыгыгыз, үзегезне яңа яктан ачыгыз. Бүгенге тапшыруда җырчылар белән бергә төрле илләрдә булып кайттык. Аларның җырлары нинди баскычларга урнаша? Моны сез генә хәл итәсез. Лайклы хит тапшыруындагы җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен Мәйдан телеканалының ВКонтактеда рәсми төркеменә рәхим итегез. Бүген сәгать дәвамында Мәйдан телеканалында сезнең белән мин, Алсу Абульханова булдым. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз.